Исәнмесез, газиз милләт, сезләрне яңа елның яңа көне белән. Бәхетле, мүбәрәк еллар булсын. Әссәламу алейкум, газиз имандашлар. Менә сезне яңа елда янәдән үзебезнең Ихлас мәчетебезнең телевизион студиясында сәламлыйбыз. Яңа елда сезләргә яңа рубрика тәкъдим итәбез. Ул безнең сөекле газетабыз Кызыл таңнан. Язучы шагыйрь Шайхзада Бабич булай дип насихат иткән. Аткан сайын ал таң кирсен безгә аң. Бүген Кызыл таң газетасы халкыбызның рухын тәрбияләүче төп газетабыз. Бүген Кызыл таң үзенең мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында сөекле пайгамбарыбызның Аллах сәнгать сахибы булган мөэминнәрне сөяр дип буйрган хадис шәрифенә таянып, сәнгатькә гашыйк булганнарны, аны сөючеләр хакында баян итәчәк. Сәнгатькә гашыйк булучыларны асылында Аллаһ Тәгалә үзе дә сөяр. Җыр, моң, иҗат, шигърият, тел, әдәбият, мәдәният, тарих, булар барысы да исламның асыл нигезләре. Кызыл таң газетында һәр даим күренекле мөхтәбәр шәхесләр белән дә һәм авылда хезмәт итеп яткан эшсөярләр белән дә очрашулар булып тора. Ул очрашуларда аның баш мөхәррире Фаил Камил улы үзе дә катнаша, һәм бөтен журналистлар да катнашып, менә шушы шәхескә чакырылган кунакка күп кызыклы сораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Һәм менә быелдан башлап инде Кызыл таң газеты безнең телевизион тапшыруыбызга да менә шушы сәхифәне тәкъдим итәргә булды. Сезнең фикерегезгә шуны да әйтәсем килә. Бөек Болгарның шәһәрләре, нигезләре, авыллары инде җир йөзендә юк. Ләкин аның халкы, аның моңы, аның җыры гасыр төпкелләреннән бүгенгә чаклы килеп җитте. Менә шул алтын мирасны безнең күңелләребезгә саклап алып килүчеләр хакында бүген Кызыл таң баян итә. Әлеге сәхифәне күренекле журналист Кызыл таң газетында инде күп еллар җигелеп хезмәт итүче Резида Валитова әзерләде. Хөрмәтле дусларыбыз, хөрмәтле Кызыл таңчылар, хөрмәтле укучыларыбыз. Безнең газеттә быел шундый матур проект башланып китте. Ул да булса Җырым кайнар шишмә булса дигән проект. Һәм ул халык арасыннан җырчыларны тартып чыгарып, баш калага алып килеп, аларны башта Кызыл таң редакциясе хезмәткәрләренә, соңыннан инде халыкка күрсәтү бурычын, шундый максатны үз алдына куйды. Һәм шушы максатта без сезнең белән Рауил Гәрәев исемле бик талантлы җырчы белән очрашкан идек инде. Менә бүген безгә үзебезнең республикабызның төньягыннан, Аскын районының Чишмә-Үрәкәй авылыннан моңлы сандугачыбыз килде. Аның исеме дә халыкчан бик матур Хафиза була. Хәзер ул үзе белән сезне таныштырыр. Сорауларыгыз булса бирерсез һәм җырлар тыңларбыз. Халыкта ничек сөйләшәләр, шундый сөйләшне тыңларбыз. Халыкта ничек җырлыйлар, шундый җырларны тыңлап рәхәтләнербез. Гомумән бүген безнең редакциябездә менә шундый җыр, моң, халык тантанасы булачак. Хәзер сүзне кунагыбызның үзенә бирик. Әйдәгез үзегез белән таныштырыгыз. Сез кайсы якларда туып үстегез? Нинди һөнәр кешесез сез? Гаиләгез белән таныштырсагыз иде. Рәхим итегез. Мин Аскын районыннан Чишмә-Үрәкәй авылы Хафиза Магров кызы булам. Чишмә-Үрәкәйдә туып үскәнмен, 62 елны. Урта белемне Чишмә-Үрәкәй авылында тәмамлап, оннан тагын Аскын Орбаш урта мәктәбендә укып тәмамладым. Уфага чыгып киттем эшкә. Эштән укырга кирдем училищега. Училищедан
Turmuş yola meni 83 yılına üzübüzning oğulga, üzübüzning oğul jigitine turmuşka çıktım. Balalar terbiyelep üstürdik. 4 bala, 3 malay bir kız terbiyelep üstürdik. İkimiz de gadi gaileden biz. İpteşim mexanizator, özüm soğumçı bolup işledim. Ömür boyuna. Hazır haklı yoldamın, pensiyadaman. Sizning jir bilen dostluk qachon boshlandi? Jir bilen dostluk mende 1-2dan okurga kelguncha 1-chi klassga. Ondan kirse meni konkurslarda yurta başladılar. 4-chi klassda okuganda 1-chi o'rinni olib, Askan rayonunda kitap bölek ettiler. Mena şulay menim turmuş yolum devam etti. Sizning oilada kimlar jirlidir? Bizning oilada anam jirli. Elde jirli hali 87 yaşta ol. Bik matur özü tokmaklar etip, özü ulap tokmaklar ete, iki gözü de görmese de anam jirli. Tokmaklarını özü ulap çıgara. Özü ulap çıgara. Soğuş vakitinde olar bitende urman kiskenler. Şuna göre özlerinin oңнарына kelgen jırını jırlap yürgenler. Şulay көңүлләрен көтәріп yürgenler. Jırlap. Şul jırlar onun isinde kalgan men defterge yazıp baram ol tokmaklaryny. Mine bitende ol nindi kıymetli boylyk, ol halk awuz ijаты. Belki bizning bilen de bölüşürsiz әле soňrak. Allah berse amin. Әйдәгез хәзер инде үзегезнең җырлаганыгызны ишетәсебез килә. Нинди җыр алып килдегез безгә? Татар халык җыры Сагыну дигән. Әйдәгез, рәхим итегез. Bizde bik tağlar var da tağ astında tallar var. Talda yaprak minde sağanu sizden indi haller var. Talda yaprak minde sağanu sizden indi haller var. Tağ astında salkın çeşme vahagıp düşe ulaka. Sağınularını bosar idim, cilide ismi ulyaka. Sağınularını bosar idim, cilide ismi ulyaka. Olmalar üzer idim, lezbilerge dizer idim. Yanmasa şul yüreğim, sağınuğa tüzer idim. Yanmasa şul yüreğim, sağınuğa tüzer idim. Sualakan çeşmenin suların otaları çirsen idi. Tuğa büsken yoklarımda ömür geçirsen idi. Tuğa büsken yoklarımda ömür geçirsen idi. Tuğanlarım bileni birge ömür geçirsen idi. Rahmat. Demek siz halk jırlarına üstünlük beresiz indi. Halk jırlarını yaratıp başkarasız. Halk jırlarını yaratam. Bilkidanuk halk jırları jırlap üstüm. Elde jırlap bar yaşayım halk jırlar. Әлі sizning avulda nididir klub medeniyet yurtu vardır. Şunda çıkış yapasızmı? Var. Konsertlarda katnaşam. Rayonlarda konsertlarga çağıralar. Katnaşam. Sizning avulda halk gımmen jırlap yaşayımı? Jırlap yaşay, Allah'a şükür. Koşan jırlı halk? Halk bayramlarda jırlay. Mine gel keyler gününe bağışlangan konsertlar koyduk. 8 martlarga Yaڭı yıl mine hazır jite. Tabınlarda jırlayım. Ormanda da jilek jiganda jırlayım. Sizin yakta jilek köp, ormanlar matur. Ormanga yürüysüzdir şolay. Yürüyüz. Өзіңіздің нинди шөгырьләрегез бар тагын? Менә әле хаклы ялдасыз. Җырлап кына утырасызмы? Эшләрегез дә бармы? Җырлап кына утырмыйм, без бик күп мал карыйбыз.
бейлем белән шөгыльләнәм. Ошарга әзерләргә яратам. Тәмле итеп пешеренергә. Иптәшегез исән-сау, Исән-сау, пар Аллага канатлы булып, маллар асрап, балаларга ярдәм итеп яшисез инде, шулай бит. Балаларыгыз кайларда? Балаларыбыз, 3 улыбыз Уфада, Уфа шәһәрендә яшәп, эшләп йөриләр. Кызыбыз тормышта, Берски шәһәрендә яшәп ята. Сез нәнәйме? Нәнәй бер генә әле. Улларыбыз өйләнмәгән. Менә шундый авыл хатыннары гомер буе фермада сыер сауган, һәр бер нотасын матур итеп, дөрес итеп алып, бер кемнән дә ким булмаганча җырлый белгән шундый күркәм ханым безнең алда бүген кунакта. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез тагын бер җырыгызны. Кышларга да канат үскәч, канатларга куәт күчкәч, калдыра бит туган ясыгын. Әткәйенгәй өчен бала, һәр чак сабый булып кала, язмашыгыз берү сынмасыгын. Әткәйенгәй өчен бала, һәр чак сабый булып кала, язмашыгыз берү сынмасын. Әткәйенгәй уйы бала, баланыкы чиксез дала, Фатихамны алып китегез. Иманлы үтсін күнігіз, яктылык сипсін yüzігіз, ник бақытлігіне булагыз. İmanlı ütsün günügüz, yaktılık sipsin yüzügüz, tik bəxtligine bulağız. Çakıralar, king ufuklar, cemildeşi beydi yutlar, küte sizini barır yulağız. Yoksansa da sizine küngül, yanda tutum mümkün tügel, tik bəxtligine bulağız. Yoksansa da sizine küngül, yanda tutum mümkün tügel, tik bəxtligine bulağız. Tik bəxtligine bulağız. Рәхмәт. Сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез юкмы? Сезнең зур җырчы булырга хыялыгыз булдымы менә? Зур сәхнәләр сезне омтылдырмадымы үзенә таба? Шундый талантыгыз бит инде бәләкәй чакта ук ачыкланган. Укырга керергә теләгегез булмадымы, махсус белем алырга? Теләгем булды, миңәрдә батырчылык җитмәде. Мин үзем сәхнәдә бик каушыйм. Шуңа күрә мине бик кыстадылар. Туганнарым менә шулай менә тыңлаган кешеләр, не бармысың? Юк. Шуңа күрә минем үземнең сәхнәдә каушыйм, мин әйтәм, артист була алмыйм дип шулай әйттем инде. Булай да җырлап яшим инде, үкенергә ярамый диләр бит. Үткәнгә киләчәкне уйларга кирәк диләр. Барысы да матур җырлыйлар, кызым бигрәк матур җырлый. Алар да шулай җырламадылар. Менә улым, төпчек улым җырларга барам дигән иде. Без коктак кирегә бик яши ул чакта чыгарып җибәрәсебез килмәде. Шулай хәзер үзе дә менә кушабыз, тыңламый инде.
Сіз барығызда бірге жиылғанда, балалар бірге болғанда, сіздің үйде жыр яңғырап тұрадыр енді? Жырлайбыз. Иптәшім дә жырлай минем. Оны да алып келерге керек болған. Икенче кабат. Менә гомер үкенечсез үтте дейсез. Димәк, һөнәр сайлаудан шәхси тормышны карау, аның шул өлкәдә бәхетле булу яхшырактыр, шулай бит. Матур гаиләң булса, балаларың булса, тазалык булса, балаларыбыз исән сау булсыннар, үзебез. Безгә ни шуңардан да зур бәхет юк инде. Менә шулай үкенмичә генә булганына шөкер итеп, булмаганны булдырырга тырышып яши торган авыл кешеләре безнең алда, авыл кешеләренең бер вәкиле. Әйдәгез тагын бер җыр. Nigə yirgəm sinin isimini Quşam haman mыңlı zırlarga Mühəbbətim bəxit gəyim minin Dula bağar mikən yarlardan Mühəbbətim bəxit gəyim minin Dula bağar mikən yarlardan Əgər süysən yazılar bulub gəlsən Yürəgimdə sağış sürülür Yazığı qıyış Gitgən məhəbbətim Güller bulub nurga kümeler Yazığı qıyış Gitgən məhəbbətim Güller bulub nurga kümeler Yaşligimni sina bölek ettim Güngel nazı bulab soňlama Üzeň bölek, üzeň günah bölek Başka bölek miňa saylama Üzeň bölek, üzeň günah bölek Başka bölek miňa saylama Başka bölek miňa saylama Ой, рахмат. Бик рахмат. Үзегез кемнәндер өйрәнеп җырлыйсызмы? Нинди җыр сәнгатендә нинди матур исемнәр сезнең өчен? Радиолардан, радио тыңлыйм мен, радиодан, телевизордан кем матур җырлый, нинди җырлар күңелемә ята. Шуларны ничек булса да язып алырга тырышам. Иптәшем дә яза. Шуннан мин өйрәнәм инде. Кемнәрне яратасыз? Фәдис Ганиевны яратам, бигрәк тә. Халида Бегичеваны, Зөһрә Сахабиеваны яратам. Аның җырларын яратам бигрәк ват. Менә Зөһрә артистларны яратам. Зөһрә апаның моңы, Халида Бегичеваның тавышының ныклыгы, Фәдиснең халыкчанлыгы барысы да сезнең җырыгызда чагыла шул инде. Әйдәгез тагын бер җыр. Jıraqdanla qışları
жаным деген сөзі әлде кетмей құлақтан. Сау бол жаным деген сөзі әлде кетмей құлақтан. Секердім жидін нарынла, егердім жиделмәдім. Не болды екен тілләрім, сау бол деп айталмадым. Не болды екен тілләрім, сау бол деп айталмадым. Орманарға барған шақта адаштым, жолдарымын шу көңілім йымшақ, жыларымын деп бермедім қолдарымны. Көңілім йымшақ, жыларымын деп бермедім қолдарымны. Үй артындағы талыңна жаратмасаң, кесерсің лә мені сағынсам. Тәрәз ашам сені жел болып есерсің. Мені сағынсам, тәрәз ашам сені жел болып есерсің. Рахмат. Сізге бізге келуіңіз үшін бик зор рахмат. Шындан да өзіңіз тұтышығыз, бұйсынларыңыз, кішкене матур гәүдәгез, ихлас елмаюыңыз, халықшан итеп, матур итеп сөйләшуіңіз, һәм әлбәттә инде шундый моңлы итеп, тирән итеп җырлавыгыз безнең күңелләргә май, безне караучыларга телне өйрәнергә, халык җырларын өйрәнергә, халыкны яратырга һәм халык белән бергә булырга бер этәргеч булсын иде. Рәхмәт барыгызга. Сезгә зур рәхмәт. Мине чакырганыгыз өчен беренче генә кабат килдем менә, дулкынланып, куанып. Бу сезнең беренче зур сәхнәгез. Беренче зур сәхнәм. Рәхмәт сезгә. Яшасын булдыклы һәм бик олуг истигъдатлы Кызыл таң газетасы. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән калыгыз, исән имин булыгыз. Кызыл таңны укыгыз, бергәләшеп укыгыз. Кабат-кабат укыгыз. Кызыл таң җаннарыгызга рәхәт, тәннәрегезгә сихәт бирәчәк.